Эфирда Татарстанның күншығыш хабарлары. Студияда Лилия Шефигулина. Исәнмесез бүгінгі программада. Жәмәғат транспорты туқтап қалды, машиналар қабынмай, дәріслер кешіктірілді. Хауа температурасы рекордлы белгілерге жетті. Қайбір орындарда -50 градус суы көрсетті. Яңа ел бәйрәмнәре ашыгыш ярдәм хезмәтләре өчен ял саналмый. Әлмәт районында бәйрәмнәрнең нинди күңелсез нәтиҗәләр теркәлгән? Хор һәм бәйрәм гыйбадәте. Әлмәт православие динен тотучылар Гайса пәйгамбәрнең туган көнен ничек бәйрәм иттеләр? Троллейбуслар туктап калды, машиналар кабынмады, мәктәпләрдә дәресләр кичектерелде. Әлмәткә аномаль солкыннар килде. Социаль челтәрләрдә әлмәтләр термометрларның фотосурәтләре белән уртаклаша. Кайбер районнарда температура -50 градуска кадәр төшкән. Берәүләр көчле солкыннардан зарланганда, икенчеләр социаль челтәрләргә видео төшерә. Көтелмәгән тукталыш. Суык булу сәбәпле троллейбус Герцен һәм Фәхреддин урамнары киселешендә туктап калды. ЮВТ-24 телеграм каналы әбүнәчеләре хәбәр иткәнчә, троллейбус йөртүче пассажирлар иминлеге өчен борчылып, аларны чыгармыйча торган. Монда һәрвакыт киеренке хәрәкәт күзәтелә. 15-20 минуттан соң гына машиналар агымы бераз кимегәч, ишекләр ачыла. Пассажирлар да үз юлларын хәлләреннән килгәнчә дәвам итәләр. Татарстанга көчле салкыннар килде. Республиканың гидрометеорология үзәге шторм кисәтүе игълан итте. Көнчыгышта яшәүчеләр термометр фотосурәтләре белән уртаклаша башлады. Әлмәт районының Техновка авылында 40, Яңанәдердә 43, Бөгелмәдә 45 градус салкын булган. Баулы районында исә -50 градус күрсәткән. Күпләр машиналарын кабыза алмыйча азаплана. На улице потеплело, -30. Но машины все равно не заводятся. Аномаль суык мәктәп укучыларының каникулларын озынайтты. Аларның күбесе өйдә калды. Мы детей в школу. Без балаларны мәктәпкә кидертмәдек. Укучылар билгеле бер температура булган очракта өйдә калырга тиеш. Авыл мәктәпләре өчен ул -23, өлкән сыйныфлар өчен -25 градус тәшкил итә. Это -25 градусов. Шәһәр укучылары өчен күрсәткечләр башка. -25тә башлангыч, -27дә 5-9 сыйныф укучылары килмәскә мөмкин. Өлкән сыйныф укучылары -32дә өйдә калачак. Мәктәп автобусларда, гаражларда калды. Тик аеруча жауаплы укучылар суыклардан куркып тормаган. Если родитель привел ребенка. Әгәр ата-ана баласын мәктәпкә озатса, без аны кире кайтарып җибәрмибез. Дәресләрне мәктәпләрдә үткәрәбез. Образовательное учреждение. Хәер, моны каникуллар дип әйтү дөрес булмас. Уку процессы җиңел генә дистанцион формага күчә һәм дәресләр барыбер үткәрелә. Берәүләр салкыннан зарланганда, икенчеләре социаль челтәрләргә видеолар урнаштыра. Синоптиклар фаразлавынча салкыннар шәмбегә кадәр дәвам итәчәк. Пәнҗешәмбедән көннәрнең җылынуы көтелә. Әлмәт районы өчен яңа ел каникуллары эзсез узмады. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм дәүләт автоинспекциясе хезмәтләре генә дә 50-гә якын һәлакәт теркәгән. Алар арасында аварияләр, янгыннар, пиротехника сөючеләр белән бәхетсезлек очраклары да бар. Береннән алып 8 январьга кадәр районда 39 авария теркәлгән. Аларда 2 кеше һәлак булган, 6 кеше зыян күргән. Фаҗига белән тәмамланганы Раштуа көнендә булган. Әлмәт Мөслим юлында 2 машина бәрелешкән. Hyundai руле артында утыручы тизлекне арттырып каршы як полосага чыккан. Нәтиҗәдә 2 кешенең гомере өзелгән. Аларның берсе 17 яшьлек кыз. Исерек килеш машина йөртүчеләр дә байтак булган. Яңа ел ялларында ондыйларга 11 штраф язылган. Җәяүләргә килгәндә исә 1 кеше зыян күргән. Янгын сүндерүчеләр дә ял итмәгән. Районда елның 1-6 көнендә янгын сүндерүчеләр 52 чакыруга чыккан. Әлеге чорда 4 янгын теркәлгән. Үлүчеләр юк, ләкин 1 кеше зыян күргән. Пиротехника яратучылар арасында да зыян күрүчеләр бар. Аларның берсе 31 яшьлек Ират. Петарда аның кулында шартлаган. 2022 елның 19 декабрьнән 2023 елның 8 январьна кадәр республикада янгынга каршы махсус режим гамәлдә булды. Янгын күзәтчелеге инспекторлары пиротехника сату нукталарын тикшерде. Барлыгы 24 рейд уздырылган. Салкыннар башлангач янгын сүндерүчеләрнең эше тагы да арткан. Никогда не пользуйтесь. Бер кашан да начар электр чыбыкларын кулланмагыз. Электр шилтәрен артык эшләтмәгез. Җылыткычларны кулланганда сак булыгыз. Электр һәм газ приборларын караучысыз калдырмагыз. Газовые приборы без присмотра. Соңгысы мишләргә генә кагылмый. Янгын сүндерүчеләр сүзләренчә, кайберәүләр плита яки духовканы авыл миче кебек кулланырга ярата. Мондай җылыну ысулы фатирдан газ камерасы ясый. Чөнки ачык ут кислородны тиз арада сөрөмгә әйләндерә һәм авылны куркынычы яный башлый.
Озна кайда 23 яшьлек Айнур Асылгәрәевне эзләү дәвам итә. Аның кайда икәнлеге 22 декабрьдән билгеле түгел. Егетнең буе 167 см, уртача гәүдәле, кара коңгырт чәчле, коңгырт күзле, сакалы бар. Өстенә кара башлы, кара куртка, соры кофта, куе соры джинсы кигән, аягында кара кроссовкалар. Әлмәт районында яшәүче Юрий Салманов та бүгенге көнгә кадәр табылмаган. 46 яшьлек Ират 2022 елның 21 декабрендә Иске Суркино авылында югала. Иратның буе 160 см, уртача гәүдәле, коңгырт чәчле, күзләре дә коңгырт төстә. Аның өстендә куртка, зәңгәр ыштан, кара итекләр, кара башлык булган. Эзләүгә ярдәм итүче мәгълүмат булган очракта Лиза Алерт отрядының бушлай кайдар линиясына шалтырату сорала. Яңа ел каникулларында православие динен тотучылар Раштуаны билгеләп үтте. 7 гыйнварга каршы төн уртасында илнең барлык ширкәүләрендә бәйрәм гыйбадәте узды. Раштуа гыйбадәт кылуы Казан кафедраль соборында да булды. Тулырак алдагы материалда. Христиан динен тотучылар өчен җиргә җибәрелгән Пәйгамбәр Гыйса коткаручы туган көне бөтен дөнья христианнары өчен зур бәйрәм санала. Инҗилдә әйтелгәнчә, Пәйгамбәр Вифлеем мәгарәсендә дөньяга килгән. Сабыйны беренче булып көтүчеләр һәм хохиннар күргән. Изге язмаларда Гыйса вәгазьләр ярдәме белән халыкка мәхәббәт тараткан, кешеләрне савыктырган дип әйтелә. Ул дөньядагы барлык гөнаһларны үз өстенә алган һәм кешеләргә коткарылуга өмет биргән. Ел саен православие динен тотучылар Раштуаны зур шатлык һәм ихтирам белән бәйрәм итә. Якыннарның сәламәтлеге һәм иминлеге өчен дуга кыла. Раштуа төнендә епископ Мефодий Әлмәтнең Казан кафедраль соборында иртәнге һәм илаһи литургияны җитәкләде. Бәйрәм гыйбадәте дистәләгән мәхәллә кешеләрен җыйды. Литургияны собор хоры озата барды. Лениногорскида Шамил Бикчурин исемендәге премия лауреатларын бүләкләделәр. Аның максаты үз иҗатлары белән якташларын рух яктан баетуга ярдәм итүче талантлы лениногорскиларга ярдәм итү. Тантанада безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Шамил Бикчурин исемендәге премияның 30 еллык тарихы бар. Башлангыч чорда ул ел саен иң яхшы әсәр авторларына бирелгән. Соңрак тантананы сирәгрәк үткәрә башлыйлар. Соңгы вакытларда премия 3 елга бер тапкыр оештырыла. Премия язучы, журналист, Советлар Союзының атказанган мәдәният хезмәткәре Шамил Бикчурин исемен йөртә. 64 ел элек ул Лениногорскида Чишмә әдәби түгәрәгенә нигез сала. Бу шәһәрдә иҗади зыялларның көчле хәрәкәтен үстерүгә этәргеч бирә. Премия күренекле якташыбыз вафат булып, 1 ел узгач тапшырыла башлый. 2022 елда премия лауреаты исеменә 7 Лениногорскилы һәм балалар китапханәсе коллективы лаек булды. Аларга проза, поэзия, публицистика, мәдәният, сәнгать, мәгърифәтчелек номинацияләрендә бүләкләр тапшырылды. Лауреатларның берсе язучы Юрий Бармотов, ират һөнәре буенча машина йөртүче. Бүгенге көндә 4 китап авторы. Аларның 3-сендә хикәяләр, ә 4-нчесе күптән түгел генә дөнья күргән фантастик роман. Юрий Сергеевич инде 5-нче китабын чыгарга әзерләнә. 1 ел элек Россия язучылар берлегенең Татарстан бүлеге коллективы белән танышкан. Премияны оештыручылар аның мөһимлеген билгели. Ул әдәбият, публицистика, мәдәният, сәнгать һәм музыкаль иҗат үсешенә ярдәм итәргә тиеш. Бүләк талантлы лениногорскиларга алга таба да иҗат итәргә этәргеч бирә. Авторлар исә үз әсәрләрендә мәңгелек кыйммәтләр, туган һәм телгә мәхәббәт тәрбияли. Баулы 2 номерлы спорт мәктәбенең футбол буенча тренеры Аршак Микоян республика дәрәҗәсендә югары бәя алды. Аңа Татарстанның физик культура һәм спорт отличнигы таныклыгы тапшырдылар. Яшь футболчыларның остазы белән безнең иҗат төркеме танышты. Тренер Аршак Микоян җитәкчелегендә 50-гә якын бала шөгыльләнә. Спортчылар яшь категорияләре буенча 4 төркемгә бүленгән. Ә бит кайчандыр Аршак тренер булачагын күз алдына да китерә алмаган. Туп куарга ул балалар бакчасына йөргәндә үк яраткан. Ул чакта Микояннар гаиләсе Краснодар краенда яшәгән. Аршак сүзләренчә якында гына футбол буенча түгәрәкләр булмаган. Шуңа күрә аңа каратега йөрергә туры килгән. 1999 елда гаилә Баулыга күченә. Меня заметили и позвали на футбол. Мине күреп алдылар һәм футболга чакырдылар. Шуннан соң футбол белән шәхси шөгыльләнә башладым. 3-нче мәктәпне бетергәч, Чаллының физкультура институтын тәмамладым. Физкультурный институт. Аршак шәкертләре белән уртак телне җиңел табам. Командада һәрвакыт дустана мөхит хөкем сөрә. Аршак якынча 10 ел тренер булып эшлим. Остазның элекке шәкертләренең күбесе хәзер төрле шәһәрләрдә уңышлы нәтиҗәләр күрсәтә. Төрле командаларда аны яклыйлар. Балалар футбол белән атнага 5 тапкыр сәгать ярым шөгыльләнә. Әмир Давлетбаевка 12 яшь. Ул үзәк сакчы.
Занимаюсь 6. Мин футбол белән 6 ел шөгыльләнәм. Бу спорт түрі бик ошыйм. Тренерыбыз бик яхшы, барсында яхшы аңлатам. Яшь футболчыларның уңышларына тренеры бар тый горурлана һәм шатлана. Ә егетләрнең яулысы зур җиңүләре әле алда. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.